сюжет карарбыз. Кунакка келгенсиз рахмат болсын. Һәр юнәлештә дә уңышлар сезгә. Рахмет. Дуслар, ни өчен без бу йорт кырында басып торабыз дип уйлыйсыз? Әлбәттә, безнең ТНВ каналында мюзикл төшерү процессы кызганнан-кыза барып дәвам итә. Әйдәгез әле кирип карыйк әле. Нәрсә эшлиләр икән анда? Карап торуга гап-гади йорт. Нинди гайри табигый хәл, мөгъҗизалар көтсен инде монда безнең геройларыбызны дип уйлап куясың. Әлегә яңа ел киносындагы яңа актерыбыз белән якыннанрак танышып үтик. Менә миңа бәхет елмайды, шушы яңа ел киносында төшәргә. Танылган артистлар белән эшләү, шул хәтле күңел, шул хәтле. Бөтен серне әйтеп бетермим. Үзегез карарсыз. Әйе, серләрне бик нык саклыйлар монда. Татар эстрадабызның артистлары клипларында яхшы төшәләр. Ә менә клип төшерү мюзиклдан ни дәрәҗәдә аерылып торасың? Клип төшергәндә дә без шулай озак иттереп әзерләнәбез. Аның иң төп җире бит инде ул әзерләнү. 100% әзер булырга кирәк. Аның төшерү җиңел аны. Төшәләр аны, бик тиз төшерәләр, ләкин шу әзерләнү процессы һәм инде монтаж әлбәттә иң зур процессларның берсе. Бүген без үзебезне индертеп зур кино актерлар иттереп хистәбез, чөнки монда игътибар итсәгез, монда шул хәтле күп кеше синең өстеңдән генә эшли. Һәм әйе шундый менә шундый атмосфера менә. Һәм инде хәзер берничә минутта инде безнең съемкаларыбыз да башланачак. Киләсе героебыз сезгә таныштыр дип уйлыйбыз. Аның фикерләрен дә ишетеп китү урынлы булыр. Хәзерге вакытта яңа ел өчен бик матур съемкалар бара, төшерү. Яңа ел өчен шундый группабыз бик әйбәт, егетләр, кызлар, барыбыз да рольләребезне беләбез, нәрсә уйнарга икәнен дә беләбез. Бик җылы мөнәсәбәт арабызда һәм бик кызыклы сценарий миңа бик ошый. Сез нәтиҗәдә кинода төшкән артистларыбызның башкарган рольләрен генә күрә аласыз. Ә менә оннан башка кадр артында бик зур эш алып барыла. Тулырак оештыручылар үзләре сөйләп бирделәр. Репертуар фильм барышындагы җырлар мәгънәсе белән сюжетка туры килергә тиеш. Шуның өчен җырларны бик озак сайлап алдык һәм аларга бик матур клиплар да әзерлибез. Карап, сокланырсыз дип ышанам. Только на площадке, но и звуковых студиях. Тавыш яздыру буенча эшләр төшерү майданчыкларында гына түгел, шулай ук безнең студияларда да алып барыла. Махсус минусовкаларын профессиональ дәрәҗәдә әзерләп, матур көйләр белән мюзиклны бизәячәкбез. Весело, но достаточно сложно. Бик күңелле төшерү процессы, ләкин 15 декабрьгә кадәр төшереп бетерергә кирәк. Ощущение, что вся республика Татарстан помогает нам делать новогоднюю ночь на ТНВ. Әйтерсең дә бөтен республика ярдәм итә, чөнки кая гына мөрәҗәгать итсәк тә, барысы да булышырга тырыша. КамАЗ мастер үзләре шалтыратып, нәрсәләр кирәген сорап язып алдылар. Гомумән, барлык спонсорларыбызга рәхмәт җиткерәбез. Шулай ук менә шушы йортның хуҗаларына да. Йорт хуҗаларына килгәндә бик кунакчыл гаилә. Бер-берсе арасындагы һәм шулай ук төркемгә карата җылы мөнәсәбәтләре съемка барышына бары тик булыша. Белүебезчә, сез бу йортның хуҗасы. Төшерү төркемен сез тиз ризалаштыгызмы кертергә, әллә инде киресенчәме? Әлбәттә, мин бу съемкаларга бик теләп ризалаштым, чөнки инде бу безнең беренче тәҗрибә генә түгел. Белүемчә, бу төркем берничә йортта булганнар, эзләгәннәр. Әмма ләкин ни өчендер безнең йортны сайладылар. Татар халкы бит инде кунакчыл халык. Шуңа күрә өебездә, ничек дип әйтим, гыш килеп тора йортыбыз, бик күңелле бара бу төшерүләр. Шуңа күрә уңышлар телим. Эшләре бер дә җиңел түгел. Минем үз улым да иҗат кешесе. Шуңа күрә бу хезмәтнең нинди авыр хезмәт икәнен беләм. 31 декабрьдә бик сөенеп, ТНВ каналын карарбыз дип өметләнеп калабыз. Гомерем шулай узармы гел, сине генә көтеп, ялгызым өстәл янында суынган шәйләр өчен. Менә шушындый иҗады гаиләдәбез бүген дуслар. Илдар абый, сезнең хатыныгыз кыстадымы ризалашырга шушындый менә съемкалар үзегезнең иегезгә кертергә, әллә инде үзегез бик теләп катнашасызмы? Ну, безнең тормышта инде бер нәрсәдә киңәшләшмичә эшләнми, без инде бергә уйлашып, бергә эшлибез һәрчак. Ну, һәр вакытта да соңгы сүз хуҗаныкы инде, то есть минеке була инде. Шуңа инде шуннан уйлап куйдык та ничә бәлем мондый тамашадан читтә калыйк дип. Ну, шунда катнашырга булдык. Ну, йортта инде хуҗалыкта кирәк әйберләр бар, кирәкме, сәнәкме, барсы да безнең бар. Әле менә үзебезнең семейный музеебыз да бар инде безнең. Гаилә музеена килгәндә гадәттә бәләкәй генә пишмак күз алдына килә.
әмма монда аерым бер бина дисәк тә ким булмас. Ата-бабаларыннан калган истәлекле экспонатлар бар. Әлегә бөтен экспонатта биредә юк, чөнки алар мюзикл реквизитларына әйләнгән. Һәм бары тик яңа ел кичендә безнең мюзиклда гына аларны күрә алачаксыз, хөрмәтле тамашачылар.